Шаян ТВ каналында иң акыллы балаларны, укучыларны сыный торган тапшыруу башлана. Һәм бүген бездә 3нче турга кадәр иң күп балл җыеп килгән укучылар Эльвина һәм Зөлфия кешсенаша. Кызлар, исәнмесез? Исәнмесез. Дулкынланасызмы? Әйе, бераз бар. Мен сезне тәбриклим. Сезне яңадан күрүемә бик шатмын. 3нче этапны инде сезнең белән йомгак ясыйбыз. Инде сезнең тапшырудан соң кемнәр финалга узачак, билгеле булачак. Шуңа күрә уңышлар телим һәр икегезгә дә. Зөлфия безнең әлегә кадәр лидерлар сафында килде. Иң күп балл әлегә кадәр сине иде. Менә соңгы уеннарның берсендә сезнең белән бер мәктәптә укыган Альмира исемле кыз шулай ук бик күп баллар туплап финалга чыгарга сезгә бик көчле көндәш. Синең бүгенге планнарың? Әлбәттә җиңергә һәм финалга чыгарга һәм сорауларга җавап бирергә әлбәттә шуның планнар. Нинди өлкәдә кыенлыклар булыр дип уйлыйсың? Мин кыенлыклар очрамас дип өметләнәм. Һәм нинди өлкәләр, бәлки тарих өлкәләре, анда даталарны искә алу һәм истә тоту авыррак дип уйлыйм. Яхшы, аңа барыш биткәч айрым тукталырбыз. Эльвина, сине нәрсә куркыта? Мине күбрәк театр темалары куркыта һәм шуның өчен ул куркуны бетерергә тырышам. Яхшы, инде куркуларыгызны белдем. Хәзер инде мин сезне тынычландырасым килә. Уеныбыз бик җиңел бар дип уйлыйм, чөнки сез бик тырыш укучылар. Әзерме? Әйе. Алайса башлыйбыз. Беренче турыбыз гадәттәгечә дөрес җавап тап дип аталачак. Шуңа күрә кагыйдәләрне искәртеп кенә узат. Балларны үзегез куясыз. Дөрес икәнне балл сезнең исәбегезгә була, юк икән балл алына. Игътибар итегез. Беренче сорауны яңгыратам. 1905-1911 елларда Казанда нәшр ителүче иҗтимагый, сәяси һәм әдәби газета. Бу сорауга беренче булып Зөлфия җавап бирер. Ничә балл куясың? 10 балл дип уйлыйм. Яхшы, Эльвина? Мин дә 10 балл куям. Газетләрне исемнәрен укыйм. Казан хәбәре, Яшен, Казан мөхбире, Аң, Казан утлары. Минем җавабым, минем уйлавымча, ул Казан хәбәре газетасы. Яхшы, кабул иттем. Эльвина? Минем уйлавымча Казан хәбәре дип уйлыйм. Син дә Казан хәбәре дип уйлыйсың? Бу газетаның барлыгы 416 саны нәшр ителә. 1909-1910 елларда юмористик Без газетасын кушымта итеп чыгара башлый. Һәм бу газета эшендә Галиәскәр Камал актив катнаша. Ничек уйлыйсыз, бу кайсы газета? Яңгыдай тиңерме? Юк, инде хәзер Казан кабул мөхбире. иттем. Казан мөхбире. Нәкъ менә 1905-1911 елларда Казан мөхбире газетасы чыга. Икенче сорау була яңгырый. Ул Африканың үтеп керергә кыен урыннарын өйрәнә. Иң зур шарлауларның берсе булган Виктория шарлавыгын ача. Бу галим кем? Беренче булып Эльвина җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? 10 балл бирәм. Шулай ук 10 балл. Хәзер мин сезгә галимнәрнең исемлеген укыйм. Дэвид Ливингстон, Афанасий Никитин, Фернан Магеллан, Марко Поло, Руаль Амундсен. Эльвина җавап бирәсең? Әйе. Минем уйлавымча бу Давид Ливингстон. Дэвид Ливингстон дип уйлыйсың? Дәлил язасың? Әйе. Чөнки ул беренчедән 50,000 километрны үткән җәяү һәм шунда Африканы өйрәнә барган. Төрле җирләрен, шулай ук минем белүемчә ул беренче булып Африкада яшәүче кара тәнле кешеләрне яклый башлаган. Яклый башлаган? Әйе. Менә бит нинди кызыксынучан икән безнең Эльвина. Зөлфия ничек уйлый? Мин дә Эльвина белән килешәм. Минемчә, ул галим Давид Ливингстон. Һәм бу чыннан да бу галим Виктория шарлавыгын ачучы Давид Ливингстон. Әфәрин, дәвам итәбез. 3нче сорауга күчәбез. Өтер кебек бөгелгән бактерияләр ничек атала? Сорауга беренче булып Зөлфия җавап бирер. Ничә балл куясың? 10 балл. 10 балл. Эльвина? Мин дә 10 балл куям. 10 баллын ятабыз. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Коклар, бациллалар, вибрионнар, спириллалар, цианобактериялар. Минемчә, ул бактериялар вибрионнар дип атала. Дәлил язасың?
Минем аларны зурайтылган вариантта күргәнем бар һәм белгәнемчә алар нәкъ менә бераз бөгелгән. Өтер. Кабул итәм. Эльвина, Мин дә Зөлфия белән килешәм, минем уйлавымча бу вибрионнар. син дә өстәрәй белән юк инде. Мин бактериялар белән койрыкта кызыксынып булган бар 5 класста, чөнки безнең мәктәптә конкурс булган инде, бактерияларны карап, аларның исемнәрен әйттерә һәм шуннан мин вибрионны хәтерләп калдым. Өтергә шагын. Әйе. Бактериялар иң гади төзелешле, төшсез бер күзәнәкле организмнар. Күзәнәк формасына бәйле рәвештә алар шар сыман, таякчы сыман, спираль сыман һәм өтер кебек бөгелгән формада булалар. Соңгысын вибрионнар дип атала. Дөрес җавап бирәсез. Афәрин кызлар. Шулай итеп күңелле генә без сезнең белән беренче турыбызга йомгак ясыйбыз, икенче турыбызга керәбез. Biz sizga 5 tezis әзерләдек. Һәр берегезгә дә алар арасында бар дөрестләре һәм ялганнары. Инде сез үз чиратыгызда бу тезис дөрес яки бу дөрес түгел дип әйтергә тиеш буласыз. Һәр дөрес туры килгән өчен, дөрес җавабыгыз өчен сезгә 5 балл. Димәк, бу турда сез барлыгы 25 балл эшли аласыз. Тәкъдим ителгән тезислар сезнең алларыгызда. Һәм әйдәгез башлыйбыз. Эльвина, синдә. Эльвина, башлыйбыз. Беренче тезис. Кура җиләгә үрнәш чәчәклеләр семьялыгына керә. Минемчә бу дөрес түгел. Бу вакытта шигырен Сәгыйть Рәмиев язган. Минемчә бу дөрес. Яран дәвам итәбез. Трамвай электр ярдәмендә хәрәкәт итә. Минемчә бу дөрес. Китап сүзе синхронизм законына буйсына. Бу дөрес түгел. Синхронизм законына буйсынган беренче була. Синхронизм законына буйсынса, аның бөтен сузык хәрефләре нечкә яисә калын гына булырга тиеш. Гренландия җир шарының иң зур утравы. Минемчә бу дөрес. Яхшы, сен 5 тезисында дөрес әйтеп бирдең. Шуңа күрә сиңа 25 балл куябыз. Афәрин. Дәвам итәбез. Димәк, икенче турны Зөлфия синең белән 5 тезис тәкъдим итәм сиңа. Алар синең каршыңда хәзер. Син шулар арасыннан дөресен һәм ялганын аерып әйтергә тиеш булачаксың. Һәр бер җавап өчен 5 балл. Беренчесе, Амазонка елгасы Төньяк Америкада ага. Ул ялган, чөнки Амазонка елгасы шуннан Көньяк Америкада ага дип саныйм. Күзәнәкләр тере үсемлекләрнең иң кечкенә кисәкчәкләре. Мин аны дөрес дип уйлыйм. Бәрәңгенең туган җире Көньяк Америка, минемчә ул ялган. Антарктидада нибары бер дәүләт бар, минемчә ул шулай ук ялган, чөнки анда бик күп дәүләтләрнең станцияләре урнашкан. Һәм Тимерхан Алтын Урда ханы, мин аны дөрес дип уйлыйм. Бәрәңгенең туган җире чыннан да Көньяк Америка. Менә бу чактагы ялгыштың, кызганыч, булай 4 сорауга бик дөрес җавап бирдең. 20 балл синең исәбеңә. Афәрин кызлар, Зөлфия безнең бер генә ялгышлык җибәрде. Инде Эльвинаның барысы дөрес булды. Шушы нәтиҗә белән без сезнең белән 3нче турга керәбез. Üçüncü turumuz bizning tarixga bag'ishlangan. Ham biz bugun sizning bilan Qozon xonlig'ina to'xtalamiz. Tarix bilan do'stligimiz nechik? Yaxshi. Yaxshi. Men sizga o'ngishlar tilayman. Javoblaringizni sizning kutib qolaman. Taqdim etilgan voqealar. İbrahim xonning taxtga keluvi, Yadigar xonning qo'lga olinuvi, Qrim xonlarining idora etuvi, Ivan IV-ning Qozonga hujumi, Qozon xonligining Moskvaga siyosiy beylikka tushuvi. Qozon xonligida bo'lgan voqealarni xronologik tartibda yozishga kerak bo'lacak. Menimcha bunda birinchi voqea bo'lib Ibrahim xonning taxtga keluvi bo'lib tura. Ikkinchisi u Moskvaga siyosiy beylikka tushuv voqeasi. Anları u Qrim xonlarining idora etuvi. So'ngidan Ivan IV-ning Qozonga hujumi ham Yadigar xonning qo'lga olinuvi deb o'ylayman. Бәхәссез 25 бал. Афәрин, бик дөрес җавап бирдең. Минем уйлавымча башта Ибраһим ханның тәхеткә килүе булган.
Аннары Мәскәүгә сәяси бәйлелеккә төшү. Аннан соң Кырым ханнарының идарә итүе, Иван IV Казанга һөҗүме һәм Ядегәр ханның кулга алынуы. Фарин, шипшиста, дөп-дөрес, бернинди ялгышсыз. Син 3-нче турны ярып чыктың, 25 балл синең. Тарихны яратканыңыз күренеп тора, 3-нче турны һәр икегез дә дөп-дөрес җавап бирде. Ләкин безнең Эльвина бераз өстенлек белән бара. Сезгә бүген тәкъдим ителгән темалар синтаксис, борынгы Рим һәм Кәрим Тинчурин иҗаты. Кайсы теманы сайлыйсың, Эльвина? Мен синтаксис темасы сайлыйм. Яхшы. Ихтыярың, Зөлфия, син? Миңа борынгы Рим темасы якынрак булып килә. Бик яхшы. Демәк, темаларны сайладык, уеныбызны башлыйбыз. Зөлфия, 4-нче турны синең белән дәвам итәбез. Борынгы Рим темасын сайладың, син авыр тема дип уйламыйсың? Юк, чөнки минемчә ул бик кызык беренчедән, ә икенчедән безне аңа укыткан укытучыбыз аны бик яхшы аңлаткан иде. Шуңа күрә өметләнәм яхшы результатларга. Без дә өметләнәбез. Уңышлар теләйбез. Киттек. Беренче сорау. Римның беренче патшасы. Рем, Нумитр, Ромул, Сильвия. Минемчә, борынгы Римның беренче патшасы ул Ром. Фарин, Ромул Римның беренче патшасы була, чыннан да шулай. Шәһәр исеме дә шуннан алынган. Рим латынча Рома дигәнне аңлата. Фарин, дәвам итәбез. Икенче сорау. Римга нигез салучыларның варислары үзләрен ничек атаган? Патрициялар, плебейлар, консуллар, ликторлар. Минемчә, нигез салучыларның варислары үзләрен патрициялар дип атаганнар. Бу чыннан да шулай. Бәхәсләшмибез. Шуңа күрә 3-нче сорауга күчәбез. Заман шәһәре янында сугыш нәрсә белән тәмамлана? Римлылар җиңелә. Римлыларның 70 мең кешесе һәлак була. Ганнибал армиясе тар-мар ителә. Рим Карфаген кул астына төшә. Минемчә, монда дөрес җавап ул Ганнибал армиясенең тар-мар ителүе. Ганнибал армиясе чыннан да тар-мар ителә. Фарин дөрес җавап бирде. Нинди кылларны гладиаторлар дип атаганнар? Йорт эшләрен караучы кыллар, махсус мәктәпләрдә сугышырга өйрәтелгән кыллар, хуҗага күңел ачтыручы кыллар, китапханәче кыллар. Минемчә, гладиаторлар дип махсус мәктәпләрдә сугышырга өйрәтелгән кулларны атаганнар. Әйе, гладиаторлар бергә бер чыгып яки отряд каршы килеп көрәшергә тиеш булган. Гладиатор уеннары өчен амфитеатрлар төзелгән. Чыннан да махсус мәктәпләрдә сугышырга өйрәтелгән кыллар гладиаторлар дип аталган. Фарин, 20 баллны шипшиста, гадел, син үз исәбеңә куйдың. Эльвина, син синтаксис темасын сайладың. Ни өчен? Чөнки мин татар телен яратам һәм үземнең белемне тагын сынап карыйсым килә. Сиңа 4 сорау әзерләдек. 4 җавап варианты һәр дөрес җавабың өчен 5 балл. Киттек. Төрле вакыйга һәм күренешләр турында хәбәр итүче җөмлә ничек атала? Сорау җөмлә, тойгылы җөмлә, хикәя җөмлә, боерык җөмлә. Минем уйлавымча, бу хикәя җөмлә. Һәм син дөрес уйлыйсың, хикәя җөмләсеннән төрле вакыйга һәм күренешләр турында хәбәр итә. Дәвам итәбез икенче сорау. Җөмләдә ияртүче кисәктән соң килеп, аның мәгънәсенә өстәмә аныклык, төгәллек бирә торган ияшен кисәк ничек атала? Тәмамлык, аергыч, аныклагыч, хәл. Минем уйлавымча, бу аныклагыч була. Өченче сорау. Кышка азык әзерли белгән җәнлекләр җылы өннәрендә мышный-мышный кыш чыга. Җөмләсендәге хәлләрне табыгыз. Минем уйлавымча, монда әзерли белгән мышный-мышный дигән сүзләре хәл була. Әзерли белгән мышный-мышный. Миндә башкача фикер. Кышка өннәрендә мышный-мышный хәлләрне белде. Дәвам итәбез 4-нче сорау. Альбинага 5 яшь тулды. Бу җөмләдә тәмамлык нинди сүз төркеме белән белдерелгән? Сан, ялгызлык, исем, алмашлык, исем фигыль. Минем уйлавымча, монда тәмамлык Альбинага ялгызлык исеме белән бирелгән. Тәмамлык бу җөмләдә ялгызлык исем белән белдерелгән. Афәрин, син безнең 4-нче турда 15 балл тупладың.
4 турда артта калды. Кайбер җирдә ялгыштыгыз, кайбер җирдә инде көтелмәгәнчә дөрес җаваплар бирдегез. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Уенда катнашканыгыз өчен сезнең белән бик күңелле уен булды. Үзегезгә ошадымы? Әйе. Канәгать калдыгызмы? Әйе. Яхшы, алайса, сезнең белән безнең арада үпкәлүләр юктыр дигән өметтә сезнең белән саубуллашабыз. Уңышлар. Сау булыгыз. Мин икенче турга элеккәнне бик шат, чөнки мин икенче турда да уйнагач элекмәм дип уйлаган идем. Бу турга каты әзерләнергә тырыштым, чөнки киләсе турга да үтәсем килә. Минем өчен акыл батыл тапшыруның 3нче турга чыгу ул бик яхшы нәтиҗә. Һәм мин алга таба да шундый нәтиҗәләр күрсәтергә бик өметләнәм. Һәм бу тапшыруны караучы барлык кешеләргә дә мин белемнәрегезне арттырырга һәм шундый тапшыруларны карап белемнәрегезне сынарга дип теләк итәм.